Бәйге 3 турда үтә, барлыгы 46 гариза кабул ителгән. Жюри 2 составта эшли. Беренчесе профессионаллар, әдәбият, сәнгать, музыка, педагогика өлкәсендә уңышларга ирешкән шәхесләр. Икенчесе Шаян ТВ каналы алып баручылары, блогерлар. Балалар жюри булуы мин уйлыйм бик әйбәт нәрсә. Чөнки алар бездән дә нечкәрәк тоялар. Кайбер моментларны. Шунысы кызык, жюри аноним рәвештә эшли. Авторларның исемнәре дә нәтиҗәләр билгеле булгач кына аталган. Дөресен әйткәндә бик борчылган. Июнь айында башланды. Сроклар бик кыска. Авторлар булыр микән, җитешерләр микән? Ләкин 50-гә якын җыр килде. Берсеннән берсе яхшы. Борчылуым бар. Күп кенә матур гына җырлар лауреат исеменә кермәделәр. Лауреатлар безнең бишәү генә, ә җырлар яхшы, матур җырлар күбрәк. Алар да киләчәктә үзләренең урынын табарлар дип уйлыйм. Бу конкурс бик кирәкле. Безнең татар балалары нәкъ бүтән милләт балалары кебек, бөтен җир шарында тора торган балалар кебек, үз телендә заманча, матур, эчтәлекле җырлар җырларга тиеш. Болашак җырында 18 яшьтән алып 70 яшькә кадәрге авторлар катнаша. Алар арасында профессиональ һәм үзешчән композиторлар, танылган шагыйрьләр, галимнәр, укытучылар, ә инде җиңүчеләр арасында язучылар берлеге әгъзалары, консерватория тәмамлаучылар, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре, Муса Җәлил, Гаяз Исхакый исемендәге премияләр лауреатлары бар. Мин күбесенчә шигырьләрне сайлыйм, ниндидер хәрәкәт булырга тиеш дип. Чөнки балалар бит хәрәкәтчән. Җыр язган вакытта балалар дөньясы белән яшәп алырга кирәк. Һәм ул күңелне дә яшәртә. Әлбәттә, балаларга җыр язганда үзең бала булырга тиеш. Күңелеңдә менә балачак хатирәләре генә түгел, менә мин әле еш кына бүгенге көндә дә әйтәм: кайчан бу алсу күзлегемне салырмын икән дип. Һәрбер куплетны припев өстендә бик зак эшләдек, уйладык, ничек балаларга җиткерерлек иттереп, бик аңлашлы булыр иттереп, инде шулай иттереп язырга тырыштык. Илектән чыгарылган 5 яңа җыр. Инде алар белән дә таныштырып китик. Алсу Салихова көе, Рәхимә Арсланова сүзләренә язылган Казан җыры. Рифгат Ауллин көе, Җәүдәт Сөләйманов сүзләренә Тигәнәкле су буе җыры. Найля Яхина көе, Йылдыз Шәрәпова сүзләренә язылган Тылсымлы туган тел җыры. Раиф Мөхәммәд Рәхимов көе, Сәкинә Хәйруллина сүзләренә Кирәкми миңа телефон. Лилия Тахирова көе, Гөлүсә Батталова сүзләренә Бер генә җыры. Аларны Сәйлән телевизион татар җыры фестивале җиңүчеләре башкара. Бәйге авторларны котлау белән генә тәмамланмый. Һәрбер җырга сыйфатлы аранжировка ясап, клиплар төшерелгән. Аларны Шаян ТВ каналының сайтына да, YouTube каналына да урнаштырганнар. Болгар радиосында да алар еш яңгырый. Әлеге җырларны Шаян ТВ каналының туган көнендә Сәйлән гала концертында да башкардылар. Ә иң мөһиме, алар киләчәктә балалар җыры антологиясына кертеләчәк. Сабыйлар өчен махсус язылган татар җырларына тәрбиячеләр, музыка укытучылары тарафыннан да ихтыяҗ зур. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.